Нисек башкортса радио тыңларга? Ашкадар fm.ru сайтка барабыз да, мына монда онлайн дигән әвер басабыз. Мына монда хәзер Ашкадар радиоһы бар, Юлдаш, Спутник FM һәм Башкорт телевидениеһы. Мына Ашкадар радиоһы йырлай. Мына монда басабыз да Юлдаш FM була. Һәм мына монда бар Башкорт Спутник телевидениеһы. Мына монда бастык һәм монда күрәһез сайт tv-rb.ru. Бу сайтка барабыз да, әдрәкәне көтәргә кирәк. Монда онлайн Башкорт телевидениене карарга була. Прямой эфир басабыз да. Һәм мәсәлән Куш юлы Тамыр балалар телеканалы оештырды. Урал байлыгы, Деммәннең Урал байлыгы сынлап тор. Мына Башкортса йырлайлар. Афарин, зур рәхмәт. Мәсәлән, авабызда 22 июльдә һәм карайбыз, мәсәлән, күңелле яшәйбез программаны. Монда бардык та. Мин күп алдайм. Мына шуга һез Өфөлә, Башкортстанда булмасагыз, мына монда бу сайтка барырга аласыз да һәм висне карарга. Интернетта башкортса шулай программалар БСТ-нан бар. Һәм ошо сайтка барасыз да Ашкадар FM.ru һәм төрле радиоларда Ашкадар FM, Юлдаш радионы тыңларга аласыз. Яңалыктар хезмәте эшләй. Шулай, достар, бу сайт турында белегез, Ашкадар FM.ru һәм ошо сайт турында белегез. Сезгә уңышлар теләйм. Сау булыгыз.